Рәхмәт сыйга хөрмәткә, кич килермен калган үрдәккә дип саубуллашып китә безнең тапшырыбызга килгән кунаклар. Ләкин саубуллашып китер өчен башта исәнләшергә кирәктер дип уйлыйм. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм безнең белән бүген монда кереп исәнләшәчәк минем коллегам, шоумен, алып баручы Айрат Ильясов. Айрат, сәлам. Нәрсәләр алып килдең, Айрат? Нәрсә бу? Булат, менә күреп торасың, бу кичкенә генә статуэтка, статуэтканың астында Сабантуй дип язылган. Ни өчен шушы статуэтканы алып килергә булдым? Мин нәкъ синең тапшыруыңа Алла бирсә бер айдан дигән инде. Алла бирсә бер айдан, ай ярымдан булсын, хит 2 айдан булсын, нимә Алла бирсә быелны шушы быелны шушы җәйбездә, Алла бирсә шушы мотор күркәм Сабантуй бәйрәмнәре булсын иде дигән теләк белән шушы статуэтканы сиңа бүләк итәсем килә. Пожалуйста, синең кулың җиңел. Амин. Беренче тапшыруыңда күреп. Бу көрәшчеләр, бу сарыклар. Берүк булагына күрсен инде. Быелны җитәр, бер ел ял иттек бит инде. Айрат, рәхмәт. Бүләгең өчен хәзер миннән бүләк. Бу нәрсә? Шаярта. Безнең тапшырыбызның шарты булай. Безнең менә бүген күреп торасың, кухня, аш бүлмәсе, Мили компаниясыныкы. Аларның бар шеф-поварлары, шул шеф-поварлар әзерләгән ризыкны сиңа да бүген әзерләргә кирәк булачак. Син көрәшәсең. Юк, андый тапшыруга мин чакырмагыз. Шеф-повар әзерләгән ризыкны миңа ашарга гына кирәк булса, син бит шулай дигәнең. Юк, Айрат, мин алдадым сине чакырып китер өчен монда. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән ризык нәкъ шул шеф-поварга кебек килеп чыкса, тышкы кыяфәте белән һәм тәме белән дип әйтегеле. Менә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган бу Кукмара табасы, традиция люкс линия бу табаны. Люкс сиңа тапшырам. Бүләк итәм. Иң авга тип итәсең монда син 200 метрда гына торасың. Килеп чыкмаса, безгә шушы статуэтканы аласың да кайтып китәсең. Статуэтка синеке булды. Без син белән тапшыру төшермәдек дә булып чыга. Әзерме? Әзер булса күрсәтәм. Мин бит сакка сузып торман. Менә нәрсәсе бар инде аның. Так, бу баклажанмы бу? Бу ташкабак дип атала. Ташкабак. Әле там бар исем бар. Цукини, бик модный исеме. Яхутлар әйтәләр. Цукини. Давай. Нәкъ шушы фотографиядә булганча шулай әзерләргә кирәк. Икегә кисәсең дә, шәнсәр тутырасың да, монда шылтыр-пылтыр әйтәсең дә. Булай гына әйтәсең дә, өстенә духовкага тыгасың да, булай әйтәсең. Һәм соңна менә бу яфрагын тыгарга онытмыйсың куярга. Все аңлашылды. Үзенә күрә раго инде, раго менә шул кабачки эчендәге раго. Җиңел генә кичке ризык дип әйтсәк тә була бәлки. Иренмәсәң иртәнгедә ризык. Әгәр дә иртә белән ашап бетермәсәң, бәлки көндез дип. Әгәр дә сине бик күп әзерләсәң, бер атналык ризык. Бу да Айрат, исән уңышлар теләп калам. Тапшырыбызны, көрәшебезне башлыйбыз. Шулай итеп, Айрат, син сораган һәм сорамаган барлык ингредиентлар монда. Юк, монда сорасаң да юк, сорамасаң да юк. Мин нәрсә күрдем? Өстәл өстендә нәрсә күрәм, әмма син күрсәткән фотографиягә ошатып, ничек тә булса ясарга кирәк дип беләм инде мин. Шулаймы? Бик дөрес беләсең. Айрат Марат угылы. Нәрсәдән башлыйбыз инде? Тавыктан, гадәттәгечә тавыктан башлыйм. Мин хәзер сиңа әкрен генә сөйләп китермен. Суганнан түгелме? Юк. Мин хәзер тавыктан башлыйм. Ишетәсең тавыкны? Мин тавыкны кискәлим. Һәм шикелеш ашыйм. Шундый гадәт бар минем. Вот. Соңыннан суганны әзерләп куермын. Суган белән бергә тавыкны кыздырырбыз дип уйлыйм инде мин. Аннары шушы яшел. Кайсын беренчерәк кыздырабыз? Суганнымы, тавыкнымы? Мин гадәттә тавыкны алдан кыздырам. Ни өчен дигәндә, чөнки миңа суган тәме ничек дип әйтим, теге суган әз генә пешеп бетмәгән килеш булганда күбрәк ошый. Әгәр дә суганны беренче итеп кыздырсак, ул урысчаларда теге затушится, ул теге шелпрәеп төшә, шундый просто аның тәме генә кала. Без шелпрәгән суган яратмыйбыз. Без яратмыйбыз. Безгә нормаль суган кирәк. Каты суган кирәк. Шелпрәймәгән. Шуңа күрә мин Булат тавыктан башлыйм, яме? Син сөйлә, кайларда ничек бар? Юк, син сөйлә, Айрат. Син килдең безнең тапшырыбызга, шуңа күрә син сөйләргә тиеш хәзер. Бисмиллаһ. Кайларда ничек, Айрат, менә. Әйдә, шул сораудан башларбыз, име? ТМТV премиясын тапшыру тантанасының бер алып баручысы син булдың. Атмосфера ничегрәк булды анда сөйлә. Ой, дөресен генә әйткәндә. Ул инде мондан Дөресен генә әйткәндә. Ничегрәк? Дөресен генә әйткәндә, репетициягә килгәндә бу атмосфера мине шаккатырды, чөнки ни өчен дигәндә, мәсәлән, мин аны Мәскәүнең Крокус City Hall залы белән
чагыштырып әйтә алыр идем шушы атмосфераны, шушы залның зурлыгы турында дип әйткәндә, анда килеп керү белән шушы грандиозлык, шушы зур бина ничектер шундый зур ассоциациялар уята. Теге имеш син үзеңне дә ниндидер бер йолдыз итеп хис итәсең, килеп керәсең. Шын алып баручы. Әле бит ул анда килеп керүгә, шушы ишекләрдән килеп керүгә, анда Илһам ага Шакировның портреты эленеп тора, астында хәтта кем белми язылган бу Илһам абый дип. Шуңа күрә, килеп кергәннән соң инде үзең аңлыйсың, атмосфера шундыйрак. Шул репетициядан башлап шул ничектер кіріп кеттік шул атмосфераға бұл атмосфераға кіріп киттем һәм нәрсә дип әйтергә кирәк, премия беткәнчегә кадәр шушы атмосфера беренче күңелдән чыкмады. Миңа бик ошады. Ни нәрсәсе белән ошый, күп кенә кешеләр бәлки зур стадионлы җирләрне яратмыйлардыр. Анда белмим, күп кеше футболга йөрми мәсәлән, кемдер хоккейга йөрергә яратмый, чөнки анда кеше күп, анда белмим анда нәрсә булыр дип. Ләкин менә концертка килгәндә, минемчә бу атмосфераны ничектер тоерга кирәк. Ул телевизордан карап утырып, концертыгыз матур булмады, бу төште булай булмады, тегеләй булмады, менә бу төшендә булай булды дип әйтеп утыру минемчә гомумән дөрес нәрсә түгел. Әгәр дә син килеп концертны, менә тере килеш карыйсың икән, ул гомумән бүтән атмосфера, ул гомумән бүтән концерт булып күренә. Шул ук инде ул өйдә кино карап һәм кинотеатрда нинди эффектлар белән һәм башкалар. Вот шул. Бик дөрес әйтәсең, ләкин кызганычлык көнне мин килә алмадым шул. Мин ахырын ахырын карап бетердем аннан соң телевизордан. Так. Без менә бу тавыкны кая салып барабыз? Менә монда әйдә бирәле майны, кыздыра башлыйса әкренләп кенә. Нәрсәне? Тавыкны. Нәрсә син хат? Юк. Нәрсә юк инде монда, нәрсә сузырга, Айрат. Син уйлыйсың монда 5 сәгатькә килдем дип уйлыйсыңмы әллә? Хәзер мин үзем тукта. Син үзең, мин түгел монда, син үзең. Мин бит майын зуррагы булмаганда. Бар иде, ләкин сине гәүдәңә карап бирделәр. Шул минем гәүдәгә карап бирмәгәндер шул менә монда. Зуррагын үзең беләп килергә иде. Бер ел элек. Теге башланган пандемиялар, әйберләр, нәрсәләр, аларны ничек уздырып җибәрдегез соң? Булат, кешедән аермалы буларак бер нәрсә белән дә теге аерылмагандыр инде, кем белән сөйләшмә, кем белән генә аралашма, һәрбер кешенең, минемчә шул бер үк төрле ниткәндер инде, узып киткәндер. Элек иң беренче вакытларда бигрәк куркыныч әйбер кебек сизелә иде, ләкин бүгенге көннәрдә Аллаһка шөкер күреп торабыз. Менә көннәр дә аязып киткәч, көннәр дә матураеп киткәч, бөтен кеше әкрен генә яләнә дә башлады. Ничектер дигән. Әкрен генә. Хәзер инде ул теге гади грипп кебек иттереп кенә кабул ителә. Булган. Прививка ясадыңмы соң әле? Юк әле. Юк. Инде антитело бардыр әле, антитело. Миндә дә бардыр инде ул. Антитело. Балалар инде мәктәпне төгәлли. Балалар дип әйтәм инде мин. Бөтенесе түгел инде әлбәттә. Берәм-берәмләп генә төгәлли. Уку елы бетә. Ничек укулар? Укулар быелны Аллаһка шөкер менә минем. Син элек сөйләдең менә бала белән ишләр әзерләп утырабыз. Ой, ул ише дигәннән, ул ишен мин мәктәптә укыганда да аның хәтле ише ясаган юк иде. Дөресен әйткәндә. Хәзер теге үзебез балаларны укыткач, шушы ишләренә әзрәк калырларга туры килә иде башка елларны, ләкин менә Алла кызыбыз Ралина менә соңгы 2 ел дәресләрне гомумән үзе ясый. Чөнки безнең акыл җитми инде аларга өйрәтергә дигән. Айрат, мин чынлап мин 5нче сыйныфка бүләк дәрескә ярдәм итә алмыйм. Бүләк итә алмыйм безнең вакытымны. Ансы синең эш, конечно. 5нче. Синеке 5тә түгел бит әле. Минеке 6да. Соңгы 2 ел аңлашыла инде, менә син дә 5нче, 6нчыда ярдәм итмисең бит инде. Утырасың монда. Чөнки ул үзе хәзер бөтенсендә үзе эшли. Беренчедән ул 2нче сменада хәзер быелны мәсәлән. Аның белән күрешмибез. Мен ул кайтканда мин җыклыйм. Мин интернешнл киткәндә ул җыклап кала. Кайчан дәрес әзерләп. Ничә кайтасың ул бала? Айрат 8ләрдә кайта. Юк инде уйнап әйтәм инде. Ярар. Айрат салын дәде. Әйдә, май сал, май. Салдым бит инде. Син май салдыңмы инде? Әлбәттә инде, Айрат. Күпме салырга була инде ул майны. Син теге балтушканы бирәсеңме? Балтушканы бирәм. Балтушка монда син, Айрат. Мә.
Бар сен суған тұр екен, суған. Қыздырып қойғандырсыңдыр. Жоқ, енді ну алай. Қазір тоқта бұл тақтаны бір шей қатып алайық. Әйді. Біздің қадірлі қонақтарға ғадетте 2 тақта берілер еді. Бірімсе оған ешеп біргіне тақта бергенер ең кішкенесін. Вообще непонятно. Айрат, оңашыл ма, оңашыл ма? Әйткендер ең зүлфия шымден. Айрат, бұл білесің, бұл бет біздің индукцион плита. Benim үйде де индукцион плита Көкмара тобасы. Һәм біздің тапшырыбыздың генераль спонсоры да Көкмара металлсауыт заводы акционерлік жәмғияты. Сен дұрыдыр суғаныңны, мен Көкмара фирмасы турында бірнеше сөзімді ерештіріп алам, еме? Көкмара Сөде маркасы достар уақыт білән сынаған сауыты бар. Германия технологиясы бойынша өзімізде Ресейде Көкмарада жетіштірілі. Һәм әлігі сауыт сабана енді искәртем. Интернет кибет ашада алырға мүмкін, шулай алырға мүмкін өздерінің фирменный кибетлерінде. Фирменный кибетлері бар Көкмарада һәм Қазанда 1 елы 4 кибет. Қазір енді адрестарын есіңізге түсірем. Павлюхина урамы 104, Рихард Зорга 11Б, Мусина урамы 23Б, һәм Ленинградский урамы 27 адресі бойынша орнашқан. Бәхетлі Сөде үзәгінің бірінші қатында 4-ші кибетлері де ашылды. Яғни авиа төзеліш районында яшаучылар қазір рәхәтләнеп, менә бу табаларны әллә кайрактарга йөрмичә сатып алалар да һәм сатып алып куллана алалар. Менә шулай. Менә реклама булып яңгырамаса, ләкин күптән түгел генә без тормыш иптәшем Лейсән белән нәкъ индукцион булган шундый Көкмара савытын алдык. Синең индукцион плита хәзер. Минем күптән индукцион плита. Теге булай. Пышак белән ипләбрәк, ямайрат. Ул индукцион плитадан соң башка плиталар белән гомумән кулланып булмый икән. Һәм кулланасы килмидер дә. Килми дә, чөнки ни өчен дигәндә, тәхмин суганны бик вак итеп турыйм әле. Ну, айрат үзеңә карап. Ну, ни өчен дигәндә, айрат ни өчен дигәндә безнең идә газ шул. Хәтта газ белән дә кулланасы килми. Газда да озак әйбер пешкән кебек чәйник, мәсәлән, мин әниләргә барам, миңа кунакка әнигә чәйникне куябыз. Мәйтәм, кайчан кайнап бетәсең инде бу синең чәйнигең. Кайнап бетәме, кайнап чыгамы? Кайнап бетә, кайнап чыга белмим. Юк, узак инде шундый. Менә бер индукциягә ялансаң, бу теге бер нинди реклама итеп әйтүем дә түгел. Юк, аларның линиялары бар, индукцион плита эчендә хәзер савыт сабалары бихисап. Я, әйләнеп кайтабыз, үзебезнең сарыкларга каялар. Кайлар мәле? Безнең сарыкларга. Әйе. Я, айрат, тагын ниләр майтарасың соңгы елларда? Мин инде беләм. Теге дөрес булса, ну реклама яңгырамасын инде. Диван сатасың икән дип ишеткән идем. Әйдә, сөйләшеп алыйк әле, айрат. Туймазда менә дигән безнең дусларыбызның Апогей дип аталган фабрикасы бар. Шушы диваннар ясый торган фабрика бу. Зур гына пандемия вакытында инде теге артист тормышы бит гомумән тукталды. Артист тормышы гына да түгел, күп кенә өлкәләрдә тормыш гомумән тукталгач, безнең дусларыбыз безгә шундый бер киңәш белән чыктылар, тәкъдим белән чыктылар. Зиннадовский якларында без элек безнең кибетләребез бар иде. Сез анда безнең линейка диваннарны сатасыгыз килмиме, беренче оештырасыгыз килмиме дигәч, ну нәрсә эшләп ятыйк инде булат. Һаман Һаман ише эшләп булмый балалар белән. Аларның да онлайн бит, бөтенләй онлайн иде. Шуңа күрә уйлаштык та инде менә иптәш малайым Фәрит Фәйзрахманов белән бергәләп без шушы диван кибетен әкрен ачып җибәргән идек. Барамы, айрат? Булат беренче айларда ничектер җиңелрәк, әйбәтрәк дип әйтимсең. Хәзергә соңгы, гыйнвар, юк, февраль-март айлары әз генә авыррак. Ләкин кемнән сорама, шушы мебель җиһазлар белән шөгыльләнүче кешеләрнең бөтенесе шулайрак булган инде, белмим инде нәрсә белән бәйледер. Әле бит шушы пандемия нәрсәсе белән әз генә шушы сатуларны шигелендә күп кенә кеше пандемия вакытында нәрсә эшләргә белмәйчә ятудан ремонтлар ясады. Шушы мебельләрне онлайн режимда заказ бирделәр. Бөтен кешенең өендә шушы җиһазлар, бөтен әйберләр, бөтенесе бар. Һәм хәзер кибеткә йөрүнең мәгънәсе дә юк. Онлайн. Онлайн рәвештә заказ биргәннәр. Ап килгәннәр, мәсәлән, безнең күршедән дә ишек сата торган бер шулай Айрат исемле малай бар. Әйтәм, мин пандемия вакытында менә шушы 2-3 ай эчендә 1 еллык запасымны сатып бетердем ди. Күз алдына китерә аласыңмы син? Кешедә акча юк диләр. Әкрен генә. Юк. Сатып алырлык, димәк, кешедә акча да бар бит инде. Булган. Ләкин менә хәзер сатып алырлык. Инде онлайн түгел, әтерләй сатып алырлык акча юк. Булдырырга кирәк.
Бастырырга керек демәк акчаны. Көп итеп. Так, әйдә син матур гына булгат, ә мен шушы яшел әйбергә күчәм. Туда яшел әйбергә, демәк таш кабак. Цукини. Цукини инде я, цукини булсын, ярар. Хәзер шундый матур исем. Бу кыйрыгын, Кисеп атам мен аны. шалт иттереп. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренчесеннән башлап җибәрик әйдә. Әйдә. Карыйк әле. Ничек башларсың икән? Менә эшен куышлатабыз хәзер. Әйдә алабыз. Стенасын бик ни итмә, яме. Юка итмә, таралмасын, тишелмәсен. Җәмә. Булат куркып яшәргә ярамый. Куркудан түгел, мен синең өчен. Куркып яшәргә ярап. Мен синең Салат абый әйтмешли. Уверенне булырга кирәк. Уверенне. Менә. Так, без моны кыздырабызмы соң? Ничә тәбез? Менә монсы. Кыздыр нәрсәсе бар инде, кыздырсаң. Аны кискәләп куйык алыйса. Так, туктап, монда тагын аз гына калды безнең. Минем уйымча, ул зыян итмәячәк монда. Киресенчә инде пикантный бер тәм бирәчәк. Әйе. Ярар, димәк алайса дусларны аңладыгыз. Диван андый монда кирәк булса, шалтыратыгыз, туры айратка. Апаги нокта, ой, ярамыйдыр инде. Ярай. Апаги нуктару. Әйе, безнең әле Инстаграмда үзебезнең аккаунт та бар. Аккаунтны эзләп таба аласыз, но кибетнең исеме Апагей булгач, инде шунда дальше үзегез карарсыз инде. Бәлки бер инде 116 дигән кушымта булырга мөмкин инде. Менә шулайрак инде реклам булып яндырамасын. Йо. Айра, телевизион жәл түгел инде. Яхшы кеше битси. Эзләп таба аласыз һәм анда күп кенә диваннар инде күрсәтелгән, күп кенә җиһазлар бар, күп кенә вариантлар бар. Һәм инде диваннарда ничек сайлау ысуллары турында да кызыклы информация, мәгълүмат бар. ТМТ премиясы алып барган өчен син бит инде гонорар сораган идең. Әйе. Менә шу гонорарны кайтарасың гына булачак Айра. Менә шу кайтардың бетте китте. Всё, реклама ясадым. Гонорар юк. 0 сумны кайтаруы жәл түгел. Менә димәк расчет. Әйе. Синең белән. Әйдәгез булачак без усар. Хәзер без моны монда салабыз, шо бит? Бутап алабызмы? Хәзер. Икесендә. Монда минем уйламча хәзер кирәк помидорны да салырга. Помидорны салабыз да. Һәм беләсең Айрат. Я Айрат булдымы? Менә булып килә. Әле бит икенчесе дә бар безнең. Бар. Әйдә икенчесендә эшлибез. Әйдә, менә син моны саласың? Юк. Икенчесендә. Аннары икесе ике төрле партия була аның. Син менә аз гына кырыга алып куеп тор. Аз гына кырыга. Мен менә икенчесен тиз гына чистартып нәкъ шушы Айрат, аны шикелештә ашап була, борчылма син аның өчен. Мен бик борчылма. Уверенный бул диләр бит, уверенный. Уверенный бул. Без бу вакытта сезнең белән реклама карап алырбыз. Тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта Айрат Ильясов һәм тагын бер кунагыбыз. Аны белән таныштырабыз Айратны. Евгения, Айрат, Евгения. Всё, здравствуйте, самисез. Какие ароматы? Да, я делал, я. Да. Сразу видно руку профессионала. Евгения, у нас специалист по технике мили. Ага. Высококвалифицированный специалист. Смотрите, мы сюда просто забыли положить, по-моему, соль и перец. Да, кстати, забыли поперчить и забыли посолить. Да, начнем с соли. Правильно я делаю? Абсолютно. Я люблю, честно говоря, чтобы было немножко блюдо посоленей. Почему? Вот когда с сыром соль хорошо сочетается, ну, по крайней мере, у меня. Я не знаю, как у вас. Шал. Это прекрасно. А вы знали, что компания Мили на рынке производит бытовую технику уже 120 лет? Ну нет. А теперь будете знать. Вот сейчас будем знать точно. И не только я думаю, многие будут знать об этом. Конечно. И вся техника, которую компания Мили разрабатывается, каждый прибор разрабатывается под контролем и производство в Германии. То есть это не просто бренд немецкий, а не просто где-то там вот зарегистрировано. Сюда. Производство идет в Германии, и все контролируется. И даже программы, например, автоматические для духовки, они разрабатываются поварами. И только немецкими. Повар-программист, понял? Питью. Бля, я так и знал, кстати, да. Я так понимаю, что вы сегодня будете готовить лодочки с цукини, правильно? Да, да. Вот мы как раз название не знали. Лодочки. Я тебе говорил. Да, лодочки. По рисунку делали вот так. Смотрите, остался у нас последний этап. Это 5-й повар из Германии нам подсказал, что нужно будет делать. Да, Булат Астанович? Да. Вот смотрите, я надеюсь, я правильно сейчас все буду делать. Эти лодочки я сейчас буду наполнять. Совершенно верно. Вот так вот.
Да. Да-да-да, у вас как раз останется Да, бульончик. Как на фотографии прям на той. В качестве соуса. Да-да-да. А для запекания в духовке, чтобы цукини не высохли, я предлагаю использовать режим конвекция с паром. Компания Милли разработали этот режим для того, чтобы у нас получались овощи сочными, но при этом запеченными. Или, например, когда мы жарим мясо, такое жирненькое мясо, когда на него подается пар, и в этот момент же есть жар в камере, жир вытапливается, образуется такая сочная корочка, а внутри мясо остается сочным и нежным. Ну, прикольно, да. И хлеб. Изумительно получается вкусно. Хлеб печь домашний на этом режиме, потому что опять подается паровой удар в камеру, и вот очень хорошо поднимается хлеб. И корочка получается тоненькая, хрустящая, а внутри мякиш просто как в лучших пекарнях. Все, остановитесь. Я так больше не могу. Это очень вкусно. А чтобы в этом убедиться, я приглашаю вас и телезрителей передачи «Тамрей Креш» на наш тест-драйв. Каждый четверг в этой студии мы проводим тест-драйв техники, где показываем наши приборы в работе. И таким образом вы покупаете тот прибор, который будет радовать вас долгие годы. Да, на тест-драйв придет Айрат, потому что здесь 200 метров. Я приду. Не сам так жену отправит. Потому что я не знал, что у вас есть тест-драйв. Если бы я знал тест-драйв. Вот автомобильные передачи снимали, я знал, что там есть тест-драйв. Я их снимал из-за этого. И тест-драйвил. И тест-драйвил, да. Да, кстати, тест-драйвы по технике для кухни, идея сама возникла по примеру автомобильных тест-драйвов, потому что мне рассказывали историю одна из моих знакомых, что они участвовали в тест-драйве автомобильном, когда нужно было проверять систему автоматического спуска с горы, я не знаю, как есть это такая система, да. Когда ты доверяешь машине, чтобы она контролировала. И участники тест-драйва боялись пользоваться этой функцией без, я не знаю, автомобильного эксперта, который сидел. Да. Вот с техникой то же самое. Люди покупают крутые духовки, а пользуются одним режимом, которым пользовались еще наши бабушки в печах. Да. И чтобы люди не боялись, а пользовались, мы приглашаем их к нам на тест-драйв и показываем весь функционал духовки, а дома уже как с родным духовым шкафом пользуешься всем. Ну, все легко и просто. Да, согласна. Абсолютно. Да, все классно. Женя, мы, смотрите, давайте решили вот так. Отлично. Взяли сковороду кукмара. У нее очень хороший диаметр, видите, целых 4 цукини. Туда поместились. Ба! Не забудьте про сыр, так будет кстати, вкуснее. Да, так будет сочнее. И так как ручка металлическая, ее можно разместить в духовку, и лишнюю посуду не пачкаем, и весь соус пропитает наши цукини. Хорошо, что объем духовки Милли большой и позволит нам эту сковороду с ручкой, даже не с отстегивающейся. Прекрасно. Булат Рустамович, позвольте мне... Позвольте мне сизга ярдамитерге. Да, вы включайте пока духовку. Да, я сейчас... А это специальные салфетки Милли, которые ваши руки превратят просто... Так, ух ты, извините, пожалуйста, вырезаем. Так. 3, 2, 1. Шалт. Терка очень острая, тоже немецкого производства, и здесь сыр не в сыросборник. Да. Или овощесборник, да? Можете прямо на доску тереть, как вам удобно. Да, конечно. Вот на доску. Германия технологиясы. Кукмара табалары, что Германия технологиясы бойынша. Көресің. Көрдің ме? Нәрсе? Я, натурлих. Das ist gut. Das ist fantastisch. Так. Так, ну все. Сейчас мы разместим. Я, пока вы натираете сыр, выставлю режим работы. Да. Как я уже сказала, будет режим конвекция с паром, когда у нас будет подаваться паровой удар на наши цукини, чтобы они запеклись, но при этом остались сочными, как их создала природа. Температуру я предлагаю выставить 230 градусов, чтобы они не сушились в духовке. Ну, 220 давайте. 220? Да, 220. У нашей панели удобное управление. Вы можете выставить, как вот на телефоне, смотрите. Чуть ли не до 1 градуса, 227, да, вы хотите? Да. Ну, ничего себе, это прекрасно. Это прекрасно. И так как электронику Милли делает сами, то точность будет до 1 градуса. Да, вот у меня Идель так не делает. Совершенно верно. Так, и по длительности, товарищи повара-эксперты, сколько поставить? Минут? Я думаю, 15. 15-20. 15 минут, да, я с вами согласен. 15-20, значит 15. Потому что температура все-таки 227. Да, 227 это все-таки 15, да, точно. Это все-таки немало. Если было бы 220, надо было, да, 15. Так, подскажите, пожалуйста, как отсюда сейчас извлечь сыр? Там есть специальная, крышечка, наклоните. Я понимаю, но сейчас он... А вы ее так вот лежа. лежа. Да, сразу давай. Ну хорошо. Сразу давай.
Все красиво. Ой. Я люблю много сыра, кстати. Я тоже. А я тоже. Ты тоже. Сыр, приготовленный по специальной немецкой технологии компании. Нашей компании. Нам солдаты. Что, вы готовы? У вас уже разогрето, что ли? Да. Я включила режим быстрого разогрева и жду, когда же вы Стоп, уже... тогда вопрос. За сколько минут разогревается до 227 градусов? Минуты за 3 при режиме быстрого разогрева. Вот это фантастика. Вот это фантастика. Все, давай, бисмиллахир-рахманир-рахим. Опа. Будем использовать автоматический паровой удар. Так. И смотрите, что сделаем. Нам не нужно нести какую-то емкость, что-то наливать. Духовка сама заберет столько воды, сколько нужно. Да, она должна попить перед работой. Все. Закончено. Закрываем. Так как мы открывали, у нас температура... Немножко упала. Да, сейчас набирается температура и автоматически подается паровой удар в течение 5 минут. То есть 5 минут у нас будет подаваться паровой душ. Да, а оставшиеся 10 минут будет запекаться. Прекрасно. Спасибо вам. Вообще, ждем вас на дегустацию. Вы меня просто удивили, конечно. И Айрат сені ждет рубрика, я нахазер. Ждет рубрика, а вас ждем дегустацию. Отлично. А наших телезрителей мы ждем в наших магазинах на Назарбаева 16, на Чистопольской 26/5 и в нашем магазине в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А. Произносите при покупке кодовую фразу «Тамрек Реш» и вы получите подарок. Ждем вас. Спасибо. Там ли краш? Там ли краш? Там ли краш? Айрат, сен бик кызыклы рубрика сайлаганнар бүген. Ойын. Я Сухати деген ойын. Исеміне қарама. Мен онда бір нәрсте екенін бик аңлап бітірем мен. Бомбочкаға шыға. Бомбочка. Жігір бара да, анда қошында түрлі қоршылықтар келіп шыға. Яйса анда ұпқын, яйса тауға секіріп міндіре керек. Жігірек секіреге. Жігірек секіреге. Тауыш білен секретаря керек. Тауыш білен секретаря. Мен көбірек давлениені берген сайын. Сен әгер тауышыңды нығырақ қышқырасы екен, ол юғарырақ секірер. Айда башта сенен башлайық әлі. Міне бірінші тапқыр көрсет мені. Тамына көрсетемін сен. Кеттіге деймін. Мен мәселен кеттім әлі. Мәселен да жырзала керек. Көрдің ме? Әбәтті кеттім. 1, 4, 5, 6 жік. 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İnsanın yerinde 20 geçirin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Anladın? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 6, 7. Anladın mı? Murat anladım ben seni. Bitti. Ne oluyor böyle gerek maske? Para, Ayrat. Senin birim bulay bulaşak. Tuktale, sen şey başladın mı? Sana jırlara gerek bulaşak. Hazır mı? Hadi. Ауылға, шәһәрдән тайырға, ауылға. Uzak mı ne bu жігіт, bu вообще ibati бигirek екен. Шәһәрдән тайырға. Тайып болмады. Әдемі баша, сен баштама ғарим етіңді, мені. Наңға басасына, Айрат, тоқта. Сен жырларға дейшімі, жырлайсың өзіңнің заманында ісі дуэті білән әйбілген бүтін хитларыңны ауылға маңда любой жырны теге Гүлназға керек, Лейсенге керек аларында жырасың. Не исімер зіп бітесің? Жырлар, ең мөкеме жырлар. Мен әзір. Кеттік. 2, 1, кеттік. Башта бір нәрсе айтырға керектір енді ме? 1, 2, 3, 4, 5 ауылға шәһәрдән тайырға ауылға дейм ауылға шәһәрдән тайырға ауылға шәһәрдән тайырға бүтін сөздер неше башыма келді. Нәқ шушы шуп үләні біздің шуп үләні келіп шығадыр. 1, 2, 3 арша мамадыр жай көкмара питреш тілеші лайыр саба Балташ мамады шозей кукмара питрештелеші лайырса басарман Балташ шермешан буа жиелі отырды кеттік ауылға Шәһәрдән тайырға ауылға шәһәрдән тайырға Орша мамадыр Yok әлләнді дұрат Жинді ойын болмады бұл Жырлара керек, мен шун нәрсте шықырға Аңладым нәрсештері кереклігін 1, 2, 3 кеттік Tap to continue. 1, 2, 3 арша мамадыр. Сүйіклі матурым сиңа нәрсе болды. Әйт, енді ұялма, ауылны сағындың. Yok, bu dürüst нәрсе түгір mu? Mesela domға. Дом 2. Готовы?
Әйдә, тагын бер попытка. Кеттік, 1, 2, 3. Сүйіклі матурым сиңа нәрс. Сәбілді, әйтінді ұялма, ауылны сағындың, қайтық дейсің ялға, бірді қаршық келмейм. Міне, ол ғана қаршық келе. Ну, аңлашылды. Аңлашылды, Айрат. Аңлашылды. Аңлашылды. Бұл сен PlayStation түгел, сен яратқан PlayStation түгел. Айдам рәсейін. Айдамин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Нешепті біз 80-да деген жұрымыз оламысың. 85 туғанда біз бірге боларбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, тағын бір ғымыр етәрбіз. 85 болғанда біз бірге атларбыз. Идік те әгерді оқылар чып кетмәсәк, мәне шолай. Ну, неше әтәсін, ярар. Айрат, бұлды. Бүтін жерде жеңіп болмай бетінде. Жоқ, енді, жоқ. Тәміней тұрып ашарға пішірді, әлі тағын шушы ойында да жеңіп қайтып кетсем, анлары ғомман шушы құқмары табы сауытларын бітінісін алып қайтып кете тұрған кіші болады ейс. Бұлат, біздің ризығыбыз пішіп шықты деген бір сигнал берілді қазір. Шуны қарайсы келе, менем шуны қарайсы келе, нәрсе келіп шыққан екен. Так, бай бірін алабыз. Айрат. Көкмара сауда маркасы. Уақыт білән сыналған сауыт саба. Айрат, болған бет бұл, қара әлі. Ай, бұл картинкедегіден де матурырақ келіп шыққан түгілмесің. Түгілмесің. Неде қарайбыз шағыштар? Міне, шағыштар қарайбыз. Айда? Айда, кім жеңді бүгін? Тоқта! Әлі бет әлімінде соңғы элементлер жоқ. Мен ортасынан қой. Тоқта. Жейді. Шалт. Жоқ, ұзын сабаға керек ме? Япырақтары керек. Мен де солай демейді мені. Жапырақтары керек. Тағын бірі керек. Япырақ, сен чәчек болы. Тағын бірі керек. Шағаларда. Айрат, бек яқшы болған. Әйде біз мұны қазір тәлеңкеге моторлап қоябыз да, аннан саған аңайды мәне табадан ұшау бізге келешмейді. Біз сенімлемейтінде. Культур, некшілер, интеллигентникшілер шоңа көрі. Біз аны қазір қоябыз тәлеңкеге, хамейді аңа дегустациясыбыз. Тышқы ефәті білем, міне дұсар, ұшанмасағыз қарағыз міне. Айратнықы қайтта матуррақта келіп шыққан. Әйе, орны білән. Әйе. Молодец. Қазір тәліңкеге түсеміз, хамейді біз ана. Ақ дейміз. Шулай етіп біздің дегустация саруағат келіп жетті, һәм біз дегустацияға әзір. Айрат, мені матурлап қойғансың, молодец. Молодец. Барда ескет кешбет енемеді. Татаршада бек матур сөйлейсің. Шәңнің қараты еу? Сен ада кесіп қойым ма? Ну, кесіп қойып қорап. Сен ада. Әйде пробаясы біз. Дегустация. И менің яқап шақны қойды. Вот, молодец. Вот, қонақ ете білесің, молодец. Бисмиллахиррахманиррахим. Ну, Айрат, нешеға болған бет? Хатта мысат торалмаған. Менімше, агар да болады тағын бір 5 минут тұтқан болсақ, нашар болады бе? Емшары біті ейді мен біздің цукини. Мен ератмен бек ешар біткенін аны. Менде бұл қаты келіш қақырас әйбет кені. Емшары біткен болса, анары біз аны оқшиды алмасы, кеседі алмасы. Әйе, шулай. Шәп болмасы ел. Қазір нешеға келіп шыққан ба? Бұл правильный питание, попушный. Да. Мен әзгіні. Сен тұзлаған еңі? Мен әзгіні. Әйе, тұзы бітті. Тұзы бек көп болмаған. Әйбет. Көп болдың тұзы міне. Тұзы көп болғаш. Тұзы көп болғаш, тағында тәмінірек бола. Шыраны біттігінде? Тәмсіз әйбіріне. Бірәсі мен ешік тәмінәті бола? Тұзлап. Айрат, әйде болды. Жоқ, тұқта. Айрат, жейді. Жоқ, тұқта. Тұқтамайым. Жоқ. Септіп қоя қартың септіріп. Айрат, болды, Айрат, болды. Тұқтаға. Қой болады. Сен сөйлей тұр. Бүгінгі тапшырыбызның жеңушісі деп иғлан еділі. Татарстанның Қазан шәһәрінде яшәүче. Хади Тақташ урамы 111-ші йорт, 116-ші квартирында яшәүче Айрат Марат уғлы Ильясов. Ол квартира. Ол йорт. Ялғышды мәлі? Сен кімнің адресін айтасың? Сен екен? Яқ, дұрыс түгел. Яра бекер кәмет. Яра, сен дұрысын етерге арамай бетіндер. Сен қонаққа, мен білмейм бет әлі сен адресін қонаққа шақырмаған қаман. Мына лейсенге айт, қуатыным. 6 ел бойы шақырасың бетіндер қаман. Лейсен шақырмайсың.
Ярар, мен андый түгел, мен Лошадиверни хәтерләмим. Мен барлык люкс традициялар буенча гына яшим дигән. Менә бу Кукмараның традиция люкс линиясы ул. Булган табаны, бу беләсең ни шундый? Нигә? Бу бөтенләй кидерми, яндырмый, ябышмый моңа бер дистә. Монда хәтта майсыз да пешерергә була, кыймакларны, итләрне кыздырырга була. Ит мәсәлән үзенең май белән хәтта шул чыр иттерәсең. Һәм юрга да шундый җайлы. Һәрбер Кукмара табасының астында менә шундый Кукмара сәүдә маркасы бар. Һәм игътибар иттем, бер айбергә 2 ел гарантия бирәләр. Күрәсеңме? Монсабер икенчедән менә мондый табалар, менә шундый өслек белән име? Антипригарный покрытие белән башка табаларга караганда 4-5-6 елга озаграк хезмәт итә. Мен 4-5-6 тапкыр арзанрак дип. Бәяләре бик кулай. Бик кулай. Сен бик килешеп торасың футболкаңа. Бу кара таба менә. Чәчең кара. Кашың кара, үз җаеңны үзең кара. Рәхмәт бик зур, рәхмәт сиңа дөрестән дә. Молодец менә. Менә җиңгеңдә аттың бүген ашы. Шал. Биттек тә куйдык. Ярар, зур рәхмәтләр. Рәхмәт сүзеннән башка нәрсә дип әйтим. Инде хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, исән-сау яшик. Иң мөһиме исән-сау яшик. Бергә булыйк, туганны туган итеп, дусларыбызны дус итеп, бер-беребезнең кадеребезне белеп, шулай озын, озак, шушындый матур тапшырулар карап, көлешеп, кунакларга ирешеп, булат безгә 6 ел чакырам килми һаман кунакларга ирешеп, менә шулай аралашып, матур гына яшәргә һәм инде үзегезнең булган традицияларыгызны, бәлки гаилә традицияларыгыз бардыр, я булмаса инде белмим, бүтән традицияларыгыз бардыр, онытмагыз бер кайчанда. Шуңа күрә шушы мизгилләрдә собалашасым килә. Таба сиңа бүләк безгә калды инде, әйтәме? Шулай дуслар, айраттагын берәрсе онытылган. Бонус сиңа. Бу табаны сиңа иң апатырга кирәк. Менә шундый фирменный Кукмара сумочкасы менә итеп җилкә аркылы. Шал. Монда табаны салып куясың да шал. Пакетлары бар, сувенирный продукциялары бар. Сал. Менә шуны алып кайтып итсәң була инде, әме? Зур рәхмәт. Менә хәзер сау булыгыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, һәм инде тәмле көрәшне ТНТV телеканалында һәр атна саен күзәтеп барык, ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз. Пока-пока.